Ғабдулла Тукай, милли мыңнар. Ишеттім мен кеше біреу жырлый. Шын бізніңше матур, милли кей. Башқа келе уйлар түрлі-түрлі. Әллән инди зарлы, мұңлы кей. Үзіліп кенә әйтеп бирә, татар күңеле ниләр сизгәнен. Мискин булып тұрған 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым, Болгар һәм Агидел буйларын. Түзә алмадым, бардым җырлаушыга. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа, бу көй була диде, Әллүки.